Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Сәгать түгел 15:00. Һеҙҙең менән осрашыуҙы башлайыҡ. Хөрмәтле коллегалар, беҙҙең әлеге ваҡытта шундай сериялар дауам итә һәм бөгөн беҙ артабанғы осрашыуҙы онлайн форматта ойошторабыҙ. Ул бер нисә этаптан, өлөштән торасаҡ һәм бына әлеге ваҡытта пленар өлөш, артабан мастер-класстар һәм психологик тренингтар. Һәм эш көнө аҙағында ошо ултырыштың беҙ һеҙҙең менән тағы ла осрашып, фекер алышып һәм һорауҙарға яуаптар тигән рубриканы башларбыҙ. Коллегалар, эшебеҙҙең ғөмүмән ни өсөн был осрашыуҙарҙы беҙ ойошторорға ҡарар иттек һәм ғөмүмән ҡайҙан килеп сыҡты тигән һорау килеп тыуа. Яңыраҡ ҡына беҙҙең Ғафури районында Красноусол ҡасабаһында бик матур ғына төбәк-ара башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары форумы уҙҙы һәм ошо форумдан сыҡҡан ҡарарҙар, ундағы ҡуйылған беҙҙең алда маҡсаттар, бурыстар менән һеҙҙе таныштырып, шундай онлайн форматта осрашыуҙарҙы ойошторорға тигән ҡарар ҡабул иттек һәм мин инде уйлайым, был ниһайәт беҙҙең ошо пандемия ваҡытында күҙгә күҙ булып аралашмаһаҡ та, ошо онлайн зәңгәр экрандар аша аралашыу мөмкинлеге була. Коллегалар, мин ҡыҫҡа ғына һеҙгә ғөмүмән ниндәй ҡарарҙар ҡабул ителгән һәм был йүнәлештә ниндәй эштәр башланған. Хәҙер инде был нисектер ҙә булһа афоризмға әйләнеп китте. Боҙ ҡуҙғалды, эш башланды тип беренсе осрашыуҙа әйткәйнем һәм ысынлап та эш әүҙемләшеп китте һәм был йүнәлештә эшләнгән эштәрҙе һеҙгә рөхсәт итегеҙ таныштырып үтергә. Әлбиттә, ҡарарҙы әйтеп үтәм һәм ҡыҫҡаһы байҡау нисегерәк бында эш башланы. Башланып китә. Беҙ тәүге тапҡыр, шуны әйтеп үтергә кәрәк, был башҡорт теле һәм әҙәбиәте форумы сиктәрендә беҙ балалар баҡсаларында эшләгән беҙҙең тәрбиәселәрҙе лә саҡырҙык. Шулай уҡ колледждар һәм юғары уҡыу йорттарының уҡытыусыларын саҡырғайныҡ. Тимәк, беҙ һәр бер баҫҡысты, мәғариф системаһының, милли мәғариф система баҫҡысын бына был форумда саҡырып, уларҙы ишетергә тырыштыҡ һәм уларҙың тәҡдимдәрен шулай уҡ үҙебеҙгә ҡарамаҡ ҡалдыҡ һәм уларға тәҡдим иттек үҙебеҙҙең эшләгән проекттарыбыҙ менән таныштырып үтергә. Беренсе һорау һәм беренсе ҡарар ул балалар баҡсаларында яңы методика, яңы әсбаптар менән тулыландырыу, музыка, яңы электрон уйынсыҡтар башҡорт телендә етештереү һәм хәҙер әлеге ваҡытта бик актуаль булған төрлө балалар өсөн планшеттар, телефондар уйынсыҡ форматында эшләнгән һәм улар башҡортса хәрефтәр, йырҙар һәм башҡа. Бына был йүнәлештә 21-нче йылда беҙ үҙебеҙгә маҡсат ҡуйғанбыҙ. Йылда 40-60 тирәһендә балалар баҡсаһына ошо музыкаль уйынсыҡтар менән етештереү, яңы әсбаптар өҫтөндә шулай уҡ эш башланды. Яңы уҡыу йылына темпланына беҙҙең инеп китте 4 әсбап һәм был әсбаптарҙы беҙ методик яҡтан беҙҙең тәрбиәселәргә ярҙам итеп райондарға таратырға тигән үҙебеҙгә маҡсат ҡуйғанбыҙ. Артабан икенсе ҡарар буйынса килгәндә, бында шулай уҡ йыл уҡытыусы конкурсы форматында балалар баҡсаларында эшләгән тәрбиәселәр өсөн шулай конкурс булдырыу һәм был йүнәлештә бына республика кимәлендә уҙған иң яҡшы тәрбиәсе конкурсында айырым номинация булдырҙык. Был милли төркөмдәрҙә эшләгән тәрбиәселәр өсөн әлеге ваҡытта был онлайн форматта эше башланы. Бер нисә этаптан торған был конкурс. Беҙ йомғаҡтарын 18-19 декабрҙәрҙә йомғаҡта ясарбыҙ. Шулай итеп, бында шулай ҡатнашырға мөмкин буласаҡ. Артабан шулай уҡ балалар баҡсаларына эш ҡағыла. Бында тәрбиәселәргә эш ҡарттырыу тураһында һүҙ сыҡты. Шулай уҡ был йүнәлештә 15% өҫтәлмә буйынса ҡарар әле өҫтөндә эшләйҙер беҙҙең экономистар һәм мин инде уйлайым, киләсәктә шулай уҡ был йүнәлештә нисектер ҙә яңы ыңғай эштәр эшләнер. Артабан шундай бик ҙур күләмле генә ҡарар, ул федераль законға этномәҙәни белем биреү учреждение, йәғни ойошмаһы тигән төшөнсәне беҙҙең федераль законға индереп ебәреү һәм был йүнәлештә беҙ дәүләт йыйылышы ҡоролтайы менән берлектә эш алып барабыҙ. Мин инде уйлайым, бына ошо инициатива менән беҙҙең депутаттарыбыҙ сығып, Алла бирһә, беҙ үҙебеҙгә ҡуйған маҡсатҡа ирешәсәкбеҙ.
Тағы бер был тәүге менә карар мәктәпләргә кагыла. Был милли мәктәпләрнең гомумән туган телдә укыту оештырылган мәктәпләрнең сыйфатын тикшерү, уның материаль техник базасын карау һәм бына бу юнәлештә уларның берни тиклем дә калган мәктәпләрдә калышмай, алдынгы рәттәрдә барыр өчен каралган нинди эштәр, гомумән нинди проектлар эшләргә кирәк икән, менә шундый зур гына анализ эшләргә тигән үзебезгә эш бар. Менә бу юнәлештә без Өфө каласыннан башларга турабыз. Артабан да һәр бер районга сыгу тигән һәм һәр бер мәктәпкә барып итергә тигән үзебезгә максат куйдык. Әлбәттә, пандемия шартларында бу сак кына безне сикләп тора. Шуңа Өфө каласыннан башлап, артабан һәр бер районга без барып итергә тигән үзебезгә максат куйганбыз. Артабан бик кызыклы һәм тәүге тапкыр бына шу форумда был игълан ителде. Русча әйткәндә, международная сертификация на знание башкирского языка, ягъни был бөтә дөнья сертификатын булдыру, башкорт телен белгән һәр бер укучы, студент гомумән әгәр дә ошо сертификатты алырга теләгән кеше ниндидер булса кимәлен белә икән, тест үтеп, ошо сертификатка ия була ала һәм ошо сертификат әгәр дә безнең абитуриентларга килгәндә, бәлки югары уку йортларында өстәлмә баллар да бирү дигән үзебезгә берничә уебыз бар. Бу юнәлештә ЮНЕСКО белән берлектә һәм югары уку йортлары белән берлектә без эш алып барабыз. Мин уйлыйм, бик матур гына бу проекттың адагына килеп итеп, ысынлыгы һәндә дә үзебезнең бөтә дөнья сертификатын булдырырбыз башкорт теленә. Артабанғы безнең карарыбыз ул иң яхшы башкорт теле һәм әдәбияты кабинеты конкурсы игълан итү, ул мәктәптәр һәм колледжларга кагыла. Бында һезгә алдан ук әйтеп китәм, сак кына аермаһы бар. Без әгәр дә 2 ел эчендә 54 кабинетты яңа мультимедиа комплекслары белән җиһазландыру бу бер конкурс, был инде күптән элек булган бу конкурс. Бына без аны яңа тергеләргә дип план куйганбыз 21 елга. Үзебез инде планлаштырабыз май-апрель айларында оештырырга бу конкурсты. Укытучыларның әгәр дә кабинеты сынап та матур итеп бизәлгән, онда бик кызыклы бәлки кабинет музей да булдырган икән. Шуларны иң-иңдәрен барлап, менә ошо республика кимәлендә конкурста булдырырга. 21 елга без аны планлаштырабыз. Коллегалар, әгәр дә башкорт теле укытучылары бында бар, ишетә, кабинетыгызны барлай торыгыз, уйлай торыгыз үзегез шу проектыгызны бәлки сынап та бына бу конкурска сыгырга дигән үзегә максат куяһыз икән, бу эште башларга кирәктер. Артабанғы карар. Был аспирантура һәм докторантура методика буенча кагыла. Без киләсәктә үзебезнең докторларыбызды гомумән методика буенча эшләргә теләгән укытучыларыбыз артабан югары уку йортларына укырга инеп аспирантурага яклап, менә үзебезнең берни тиклем булса да теория буенча һәм методика буенча үзебезнең менә фән ягыннан яшь белгечләребезне әзерләү турында карар. Бу юнәлештә шулай югары уку йортлары белән Башкорт дәүләт университеты һәм Башкорт дәүләт педагогия университеты белән берлектә эш алып барыла. Мин уйлыйм, менә укытучылар әгәр дә һезнең шундый теләк бар икән, фән ягыннан артабан үзегезне үсешеп камиллаштырырга икән, менә бу юнәлештә дә бик матур гына проектыбыз тормышка ашырыла башлана. Артабан бик актуаль әлеге вакытта полилингваль белем бирү һәм менә ошо полилингваль белем бирүнең беренче емештәре дип әйтәгәндә, ул методик әсбап кулланма укытучылар өчен төрле предметларны ике телдә, ягъни күп телдә алып бару. Шулай ук без 21 елга басмага бастыру буенча, сыгару буенча берничә методик кулланманы индердек. Һәр бер мәктәпкә барып итәсәк, ул алла бирһә, әлеге вакытта күп экземпляр булмаса да барыбер укытучы кулында ошо методичка дип әйтәгәндә рус әйткәндә булыр. Һәм менә бу ишегезне яңа рельсларга дип әйтәгәндә халырга мөмкин булачак. Артабан яңа платформа булдыру, дистанцион форматта туган телдә гына башкорт телен өйрәнергә шундый бер платформа, ресурс булдыру. Бына бу юнәлештә, коллегалар, мин күптән әйткәнем бар, безнең туган ил дөньяһы дигән ресурс булдырган портал, русча әйткәндә мир родного языка.
Бына шул порталды бит киләсәктә үстерергә һәм башкорт теле укытучыларының ниндидер булһа аралашуу майдансыгы, тәҗрибә белән уртаклашуу майдансыгына әйләндерергә ниятләйбез. Шуның өчен, коллегалар, бына ошо порталга инеп, карап, ниндидер тәкъдимнәрегез бар икән, бына ошо порталды активлаштыруу буенча, я гомумән уның эшен әүдемләштерү буенча, менә без көтеп калабыз, безнең ресурс үзәккә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Әлфия Вәкиловна бында, ул очрашуның оештыручыларның береһе һәм бына мин инде ошо порталыбызды һәрбер укытучы кулланып, көндәлек рәвештә ничек тә асып карап, юлдагы яңалыктарды белеп, ниндидер яңалык үзе тәкъдим итһә, мин уйлыйм, менә бу үзебезнең шундый бик матур гына майдансыкка, аралашу майдансыгына әйләнә. Артабан бында әлбиттә пандемия шартларында был катмарлы, тик без уны онлайн форматта оештырган, менә шундый онлайн очрашулар булып торачак. Ул югары уку йортлары менән тәҗрибә уртаклашу форматында очрашулар оештыру укытучылар менән. Әлбиттә, без инде буны 21нче елда дәвам итәсәкбез, әлеге вакытта онлайн форматта булһа, икенче елга бәлки ошо пандемия сак кына басылып китһә, без бәлки районнарга да сыгырбыз, унда шулай очрашулар оештырып, һезнең белән аралашып, яңа проекттар тәкъдим итәсәкбез. Бында безнең Башкорт дәүләт педагог университеты, Мифтахетдин Акмулла исемендәге һәм Башкорт дәүләт университеты шулай ук, һәм Мәгарифти үстерү институты белән берлектә, укытучылар белән берлектә сыгып, урындагы башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары белән очрашулар оештырып, аралашып, тәҗрибә уртаклашасакбыз. Был әлбиттә әле эшен башлаганы дигән дә була, киләсәктә без аны дәвам итәсәк. Яңа инновацион методик майдансыктар булдыру башкорт теле һәм әдәбияты был полингваль мәктәпләргә кагыла. Әлбиттә, без тәүге адымнарыбызды ошо полингваль мәктәпләрдән башласак, киләсәктә мин уйлыйм, бөтен мәктәпләргә лә бәлки индергә кирәктер был тәҗрибәне, чөнки яңа ысынлап был яңа шундый алым мәктәптә кафедралар асыл, ошо кафедралар югары уку йортларының кафедралары менән берлектә укытучыларның эше һәм ничек тә булһа башкорт телен, гомумән туган телләрне үстерүгә ниһаять яңа тәргиз булыр дип уйлыйм. Артабанғы тағы біздің қарар, ол яңа методикалар булдыру, башкорт теленнән туган теле буларак та укыту буенча, дәүләт теле буларак та укытканга, һәм менә бу юнәлештә 21нче елда, коллегалар, был бөтә укытучыларга да кагыла тәэсиратта, чөнки без конкурс игълан итәргә уйлыйбыз, иң яхшы башкорт телен, ягъни туган теле буларак, башкорт телен дәүләт теле буларак укыту буенча методика, әсбап авторы дигән конкурс игълан итәргә. Шуның өчен ни өчен без аны конкурс форматында оештырырга уйлыйбыз? Чөнки без кайсы сакта белеп итмәбез, кайсы авылда, кайсы районда тәҗрибәле шундый бик алдынгы укытучыларыбызның яңа нидер практикалары бар ди. Без аны белеп итмәбез. Шуңа конкурс форматында игълан итеп, иң-иңдәрен хайлап алып, бөтен республикага таратып, хатта республика җитәкләренә сыгып, күрше өлкәләргә дә тарату мөмкинлеге бар. Менә без үзебезгә шундый максат куйганбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки әгәр дә менә ошо әйтәгенә ниндидер бер авылның мәктәп укытучысы бик матур гына үзенең методикасын эшләп килә икән, нишләп без аны күрше мәктәпләргә, күрше районнарга таратмаска тиеш? Әйдәгез таратайык, уртаклашайык, аралашайык. Шуның өчен дә менә бу конкурс 21нче елда игълан ителәсе, коллегалар. Бу үзегә карамакка алып куйган. Артабан якшәмбе мәктәпләре селтәрен булдыру, Башкортстанда, күрше өлкәләрдә. Менә бу юнәлештә без быел грантка бирдек. Рәми Гариповичны гимназия-интернат менән күрше өлкәләрдә 8 якшәмбе мәктәбе булдыру. Шулай итеп, шуннан тыш, кайсы бер райондар шулай үзләре якшәмбе мәктәбе дигән проектлары менән грантка бирде. Шуңа мин инде уйлыйм, был яңа алым, рус әйткәндә, хорошо забытые старые, чөнки бездә якшәмбе мәктәпләре шәп килә иде. Һәм менә без аны яңа форматка сыгарып, якшәмбе мәктәпләрен туган телде, туган якты, тарихты, мәдәниятте өйрәнү үзәкләренә әйләндереп, менә бында ничек тә булса яңа караш менән башларга дип уйлыйбыз. Бездә бик матур гына безнең әлеге вакытта эшебезнең бер һөдемтәһе, ул Пермь өлкәсендә Бардала якшәмбе башкорт мәктәбе асылды. Эшләп килә октябрь аеннан менә яңарак кына аның официаль асылы булды, тантанаһы булды. Шунда 37 бала шөгыльләнә, менә улар
телде генә түгел, улар тарихты, мәдәниятте лә өйрәнә. Мин уйлыйм, менә шундый форматтагы якшәмбе мәктәбе үз эшен артабан да дәвам итәргә тиеш. Мотлак республика гына түгел, бында күрше өлкәләр дә алырга тиеш. Чөнки күрше өлкәләрдә безнең күпләп яшәгән милләттәшләр бик күп. Бына кыска гына минең әйтер сүзләрем шул байкау булды был шундый юнәлештә эшебезне башланык. Киләсәктә әле был эшләребезне туктатмай артабан да дәвам итәсәк, без коллегалар, шуның өчен булган бөтә яңалыкларны карап барырга сезгә чакырам. Артабан яңрактан дип әйтәйек инде, анонс форматында шулай әйтеп үтәргә рөхсәт итегез. 14 декабрь безнең башкорт теле көне, быел безнең башкорт теле елы һәм бына бөтә башкорт теле укытучыларын менә ошо айды башкорт теле ае дип игълан итеп, ниндидер саралар мәктәптәрдә оештырып, без тагыла үзебезнең яктан бик күп саралар оештырабыз. Бында ла үзем катнашып, менә матур итеп елды, календарь елын дип әйтәйин, тамамларга коллегалар. Бүгенге безнең очрашу пленар өлеше Әндә мин генә түгел, шулай безнең кунакта дип әйтәйек инде, Башкорт дәүләт педагогик университетының башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Мидхәт кызы һәм башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Әзбирә Кабирова бар. Уларның да һәргә әйтер сүзләре бар. Коллегалар, шуның өчен мин үземнең чыгышымны тәмамлап, әгәр дә миңа сораулар бар икән, сорауларыгызны һез әлбәттә миңа шәхси лә бирә аласыз, шәхсән дип әйтәйек, һәм бында ла язуы мөмкин, чатта бар. Һәм шулай ук бөтә ошо безнең программанан һуң мөмкин буласак ошо Zoom форматында күрешеп, аралашырга. Шуңа коллегалар, хүзле рөхсәт итегез. Артабанғы безнең спикерыбызга дип әйтәйек инде, бирергә. Ул да булһа Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы, филология фәннәре докторы Төбәк Хөсәйнова Ләйлә Мидхәт кызы һәм уның темаһы төбәк мәгариф системаһында классик университетның һәм белем бирү учреждение хезмәттәшлек формалары. Ләйлә Мидхәтне һүзгә сыгышыгызга 10 минут дип әйтәйек. Мин 2 минутыгызды ашанам инде, гафу итәм. 10 минут дип карайбыз, чөнки нык безнең программа тыгыз гына. Шуңа күзгә Ләйлә Мидхәтне рәхим итегез. Хәерле көн, Булат Илшатович, хәерле көн, Әлфия Вәкиловна. Хәерле көн, барлык бүгенге форумда катнашучы, бүгенге саралда катнашучы коллегалар. Мөмкин булса мин презентациямны тукандырайым. Так, һезгә лә күренә торгандыр? Күренәме икән? Күренә. Үземнең сагышымды республикаларга 2 дәүләт телендә алып барам килеп чыкты инде. Презентация рус телендә эшләнгән, сагышымды башкорт телендә алып барайым. Һәм үземнең сагышымда мин әлеге көндә Акмулла университетының эшмәкәрлеге хакында таныштырып, үзебезнең яңалыктарны, бигрәк тә менә ошо әле Булат Илшатович сөйләгән көн үдәк мәсьәләләрне хәл итүдә безнең университеттың өлешен, мөмкинлекләрен күрсәтергә теләгәйнем. Беренче слайдтан күренүенчә, 26 майдан башлап без хәзер Башкортстандагы әлегә бердән-бер вуз һәм шулай булырга тиеш тә ул педагог вуз һеҙҙең менән берлектә бер мәгариф министрлыгына карайбыз. Аңлатып китәйем, быға тиклем без фән министрлыгына карай торгайнык, башка вузлар. Хәзер инде Рәсәй буенча педагог вузларны бер министрлыкка берләштерделәр. Был да шулай ук бик дөрес һәм вакытлы эшләнгәндер дип әйтергә кирәк. Чөнки безнең төп максатыбыз ул төрле уку йортларына, шулай ук балалар баксаһына ла дип әйтергә кирәк, колледжларга ла укытучылар әзерләү. Безнең төп максатыбыз ошо. Һәм тагын да бер нәмәгә игътибарды ялеп итергә теләйем. Безнең республикала башкорт теле белгечләре әзерләгән факультеттар берничә вузда, шөкер, шулай да тап башкорт филологияһы дигән исем менән әзрәк үкенескә каршы дип әйтергә кирәк инде, менә ошо Акмулла университетында гына калды. Ягъни туранан-тура эшләгән башкорт теле һәм әдәбияты буенча белгечләр әзерләгән факультет бездә генә калды. Калган факультетларда өстәлмә тагын да ниндидер белгечлектәр, юнәлештәр өстәлеп китте. Был күренеш аңгай микән, кире микән, уны инде һуңрак
тарих баһа бирер, әлегә без ошо гына элекке замандан калган дип әйтәм икән, исемен дә, есемен дә бер үк юнәлештә алып барган вуз дип тә әйтә алабыз үзебезнең хакта. Һәрбер уку йорты һәм факультет ул үзенең составындагы структур берәмектәр менән аерылып тора. Безнең факультетта электән калган дип әйтәйек инде башкорт теле әдәбияты кафедраһы эшләй. Укытучылар нигездә ошонда һәм бунан тыш тагында көнсыгыш телләр үзәге бар. Көнсыгыш телләр үзәгендә төрек теле, гарәп теле һәм кытай теле берләшкән. Бунан тыш тагында безнең гыйльми тикшеренү үзәге бар. Бу үзәгендә рухи үсеш үзәге дип билгеләнә. Бында инде сит илдәр менән бәйләнеш ошо үзәк аша үткәрелә. Һәм слайдта безнең ошо кафедра укытучыларының гыйльми дәрәҗәһе, фән докторлары булуы, фән кандидаттары булуы турында мәгълүмат тупланган. Бу да мөһим, чөнки совет заманынан калган девиз бар, бүтән нимәне кадрдар хәл итә. Кадрдар хәл итә дигәндә, безнең кафедралар һәм факультетта эшләгән укытучыларның фәнни юнәлешләренә тукталып китмәкче булам. Чөнки вуз укытучысы аңлавыбызча, белүебезчә, ул ниндидер бер юнәлештә эшмәкәрлеген тәрәнәйтә һәм киңәйтә. Профессор Бухарова Гөлнур Харуновна безнең башкорт телендәге поликультур аралыкты өйрәнә. Вадим Зайлович Толонбаев теоретик һәм методик аспектлары буенча киткән һәм калган укытучыларның да бында юнәлештәр әйтелгән. Һәрберен укып һанап тормыйм. Күрүегезчә, бында телгә алынган укытучылар һезгә таныштыр дип уйлыйм. Әлеге вакытта Башкорт дәүләт педагогия университетында республикала гына түгел, республикадан ситтә лә билдәле булган башкорт телен һәм әдәбиятын үстерүче галимнәрнең эшләве әлбәттә безнең өчен мәртәбә һәм шулай ук бүгенге көндә парта артында утырган студентларга да менә шундый укытучыларда уку тиешлесе мәгълүмат һәм белем алу мөмкинлеген бирә дип әйтә алабыз. Иң мөһим әлбәттә безнең һорау ул әлеге вакытта нинди юнәлештәр буенча безнең факультетта белем алып, диплом алып эшкә чыгарга мөмкин. Электән тәүге этаптан дип әйтәм икән, безгә таныш этаптан калган ул юнәлеш башкорт теле әдәбияты, рус теле һәм әдәбияты. Бу юнәлештә белем алган студентлар башкорт теле һәм әдәбияты, рус теле һәм әдәбияты буенча укытучылар булып диплом алып чыга. Bundan tыш, һуңгы вакыттарда, хәзер һуңгы 10-15 ел дип әйтергә кирәк инде, шулай ук зур һорау менән кулланылган башкорт теле һәм әдәбияты, сит телләр, инглиз телен аерып әйтергә кирәк. Сынлап та инглиз теле укытучылары республика мәктәпләрендә киң һорау менән кулланыла. Һәм безнең факультетның үзенчәлеге шунда, безнең факультетка укырга ингән вакытта инглиз теленнән махсус имтихан бирү кирәкмәй. Шул ук вакытта тамамлагандан соң инде биректә төбәктәрдәге башкорт мәктәпләренә, зур булмаган мәктәпләргә лә без белгечләрне җибәрә алабыз. Шул ягында әйтеп китәргә кирәк. Bundan тыш, безнең факультетта укыган студентлар башкорт теле һәм әдәбияты, гарәп теле буенча, кытай теле буенча һәм төрек теле буенча ла өстәлмә икенче белгечлек алып чыгу мөмкинлегенә ия. Берничә студент үз-алды хайлаган юнәлештәр дә бар. Менә мин монда күрһәтеп киткәнмен. Әхмәтшина Алина безнең башкорт теле һәм әдәбияты физкультура юнәлешен хайлап, ошо юнәлеш буенча быел 5нче курста диплом аласак, һәм бер студентыбыз башкорт теле һәм әдәбияты җәмгыятьтә өйрәнү юнәлеше буенча ла белгеч булырга әзерләнә. Улар 5нче курсталар. Һәм ситтән торып уку бүлегендә башкорт теле һәм әдәбияты юнәлеше буенча студентлар әзерләйбез. Безнең факультеттың ситтән торып уку бүлеге шуны һәман аерыла. Без бына бу белгеслекте беренчедән бу белгеслеккә колледж яки техникум тамамлаган студентларны гына алабыз. Ягъни СПО дип әйтәбез, шундай диплом белән кабул итәбез һәм улар 3 ел ярым эчендә югары белемгә ия булалар. Ягъни кыскартылган программа белән укыйлар, шуны әйтергә кирәк. Һәм һуңгы вакытта безнең бик күп юнәлештәр буенча магистратурага чакырулар, тәкъдимнәр була безнең факультет тарафыннан һәм бу юнәлештә байтак кына эшләр алып барыла. Менә булар
барыһы ла ярылган, барыһын да укып тормайым. Ягъни ниндәй генә юнәлеш буенча булһа теләһәгез дә, һәр юнәлеш буенча үзегезгә кәрәген, үзегезгә охшаганын, үзегез теләгән юнәлештә белем ала аласыз. Яңлыктарны да әйтеп китәргә кирәк. Менә әле генә Булат Илшатович безнең форумда искә төшереп, ошо форумда башкорт телен өйрәнүне, укытуны балалар баксаһыннан башларга кирәк дигән фикерде әйткәйне. Һәм ошо юнәлештә без дә hatta sentyabrga teklem yaygi kampanya vaqtında biz hıravlar alıp hıravlıklar işlep, bilişip mümkünlikler hem şulay oqtay zapros dep aytабыз indi hıravlar barmı eken bilişip ошо юнәлештә эш алып баргайнык һәм ысынлап та дөрес эшләйбез дигән фикергә килдек. Ошо форумда катнашкандан соң һәм алдагы уку елынан 20-21 уку елынан без тагы 2 юнәлеш буенча бюджет урындарга студентлар кабул итәсәкбез. Береһе башкорт теле һәм әдәбияты башлангыч класслар, начальное образование, икенчеһе башкорт теле һәм әдәбияты дошкольное образование, ягъни мәктәпкәчә белем бирү юнәлеше буенча студентлар бюджетка кабул итәсәкбез. Мәскәүгә бюджет урындарга заявка бирелгән, аңгый хәл ителгән. Һәр 2 төркемгә 14 урын, бер төркемесендә 28 урын булачак. 28 студент кабул итәргә әзерләнәбез. Һезнең тарафтан инде менә ошо юнәлештә теләгән белем алырга теләгән, һуңнан артыгын эшмәкәрлеген дәвам итәргә теләгән һәйбәт, максатлы студентлар, абитуриентлар көтеп калабыз һездән. Һәм шулай ук ситтән торып уку бүлегендә магистратуралы тагын да бер яңа юнәлеште әйтергә кирәк. Бу юнәлештә инде без восточный языки профессиональной деятельности батанык сит өлкәләрдән, сит илдәрдән көнсыгыш телләр буенча магистратура хораусылар бик күп. Шуңа төрктәр, казактар, кыргыздар укып та киттеләр. Шул ук вакытта әле лә хорайдар. Һәм менә улар өчен дип әйтсәк тә була. Шул ук вакытта безнең үзебезнең республиканың укытучылары өчен дә менә ошо юнәлештә тәкъдим итә алабыз. Көнсыгыш телләрне ошо магистратурала алырга мөмкин буласа. Бул хорауларды без юкка гына күтәрмәнек. Менә бул слайдта без үзебезнең ошо әзерлек барышында таянган закондар күрсәтелгән һәм мәктәптә өйрәнелгән. Ул яктагы колонкалар бында без ни өчен башлангыч классларда һәм балалар мәктәпкәчә яшьтәге белем бирүдә алганбыз, шуны күрсәткәнбез. Күренүенчә, безнең закондар буенча һәр бала үзенең туган телендә балалар баксаһында ла, шулай ук башлангыч класста белем алырга хокугы бар. Быга тиклем, әлегә тиклем башка вузларда кызганса каршы, үкенсә каршы, менә бу юнәлеш буенча әзерлек туктатылгайны. Искә төшереп китәм, 2009 елга тиклем кайһы бер вузларда стартанакта бар ине, һәр хәлдә бunda БГПОлар бар ине. Ошо юнәлеш буенча башкорт бүлектәре бар ине, уларга кабул итү туктатылды. 2009 елда һәм тапкыр кабул итү булдылар һәм менә безнең 10 елдан артык бу юнәлештә бөтенләй белгечләр әзерләнмәне. Үкенечкә каршы белгечләр юк. Башкорт телен белгән башлангыч класс укытучылары һәм мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә эшләүче белгечләр булманы. Менә ошо аралыкты, бушлыкты дип әйтәйем микән инде без үзебезнең студентлар ярдәмендә капларбыз дип уйлыйм. Һәм һуңнан идарәдә биргәнбез безнең мәгариф министрлыгы һәм мәгариф һәм фән министрлыгы биргән күрсәтмәләр буенча әлеге көндә күпме укытучы һәм тәрбиясе кирәк икән. Ни өчен Кытай телен хайланыгы дип әйткән вакытта, уны аңлатып китәргә кирәктер. Кытай теле безнең Башкортстандагы байтак кына мәктәпләрдә икенче дәүләт теле буларак укытыла башланы. Бу яһәттән шулай ук тәҗрибә бар. Шул ук вакытта белгечләр җитмәй һәм менә бunda берничә мәктәптә күрсәткәнбез. Ул мәктәпләрнең береһендә безнең студент эшендә башлап җибәрде хәзер. Ошо Кытай теле буенча ла без белгечләр әзерләһәк, башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Кытай теле белгечләр булып барһа, ул насар түгел. Димәк, ошо мәктәптә ул икенче тел буларак Кытай телен укыта аласак. Һәр бер уку йорты мәктәптән башлап вузга тиклем дип әйтәйем микән, үзенең данын үзенең студентларында яки үзенең сыгарып укытып сыгарган укучыларында күрә. Һәм менә бу слайдта без үзебезнең бик күп, бик күренекле БГПОны тамамлаган студентлардан тыш әлеге көндә әле сак дип әйтәйем микән инде күтәрелеп килгән студентларны куйдык. Бу юкка гына түгел, чөнки безнең Акмулла университетын тамамлап, зур матур җаваплы урыннарда эшләп йөргән
хәзер инде исемдәре, фамилиялары билдәле булгандан тыш, әле генә билдәле була башлаган студентлар да бар. Менә монда Баймырдан Иделде куйдык. Гиниятуллина Рәзилә, Заманов Салават, Дятлова Алена, Килдера Әлхинә, улар да әлбәттә бик күп, монда берничәһен генә алдык. Улар да мөгаен таный торганыгыдыр. Әлхинә безнең яңалыктарда журналист булып эшләй. Дятлова Алена Сәңгелдәктә алып бара. Заманов Салават шулай ук тамыр телевидение аша бетәүгә таныштыр инде. Гиниятуллина Рәзилә шулай ук Сәләмдә эшләй. Баймырдан Идел, ул безнең КВН командаһы белән шулай ук билдәлек алгайны. Иң беренче уны куйдык. Ни өчен? Чөнки ул 5нче курста укып йөргән вакытта практикала үзен мәктәпкә барып бик ыңгайакта күрһәтеп, үзенең дә теләге булып, былтыргы елдан башлап ук мәктәпкә барып укытучы булып эшләй башланы. Ягъни бына ошондай дәртле, теләге булган, һәләтле булган студентларның безнең Акмулла университетында укуы һәм артабан инде укырга ингәндән үзенең һәләтен асып ебәрүе калгандарга өлгү була ала дип әйтмәкче булам. Әгәр дә инде менә һез укытучылар үзегезнең мәктәптәге укучыларыгызды яхшырак беләһегез, шундай һәләтләре бар икән, теләкләре бар икән, мәктәптә эшләргә теләйдәр икән, телевидениедә эшләргә теләйдәр икән, яки үзен журналист итеп күрергә теләй икән, һез уларны безгә куркмаенча ебәрә аласыгыз. Без һәрберсенең һәләтен асып, үзе теләгән өлкәлә артабан инде таба ала дип әйтә алабыз. Һәм менә гафу итәм, вакыт безнең яклы сикле. Бүлдердем инде. Зур бик матур хикмәтле информацияләргә рәхмәт. Безнең тагы бер сыгышыбыз бар, чөнки безнең артабанғы булган тренингтар һәм мастер-классларга күбрәк вакыт бирелә. Без әлбәттә был әгәр дә презентацияны безгә бирһәгез, без районнарга ебәрербез. Чөнки бик кызыклы, мин инде уйлыйм, укытучылар үзләренә бик фәһемле информация, мәгълүмат ала аласы. Һәм мин артабанғы безнең сыгыш яңсыга үзе бирергә рөхсәт итегез. Каридел районы Баякбаш урта дим белем бирү мәктәбенең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Кәбирова Збирәгә башкорт теле укытучысының мөкаддәс бурысы, яуаплыгы һәм заманса эшмәкәрлеге менән тема менән әҗбермә рәфкәдә күз һәбегә рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле Булат Илшадович, хөрмәтле тәкъсилләр, Әлфия Вәкиловна һәм коллегалар. Гафури районының Красноусол шифаханаһында үткән башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының төбәкара форумында катнашу бәхетенә ирештем. Был бай йөкмәткеле, фәһемле башкорт телен һаклап калуга, уны үстерүгә арналган күркәм сарала катнашуыма мин бик шатмын. Форум бик югары кимәлдә үтте. Уның һәрбер эш алымы уйланып эшләнгән иде. Ошондай шарттарда башкорт теле укытучыларын эшлекле зур кырга йыйып, бүгенге көндә башкорт телен укыту проблемаларын асыктан-асык һөйләшү мөмкинлеге безнең өчен үзе зур мәртәбә булып тора. Бигрәк тә Башкортстан башлыгы Ради Фаритовичтың безнең алдыбызда башкортча һөйләшүе, һорауларыбызга ысын күңелдән җавап бирүе, төрле тәкъдимнәребезне тыңлап, үзенең фикерләре менән уртаклашуы безнең өчен киләсәккә зур ышаныс булып тора. Форумның минең өчен шатлыклы һәм фәһемле нөктәләре булып, социаль селтәрләрдә башкорт телен укыту буенча Каматлан мәгариф проектының интерактив башкорт теле модуле, хәйләкәр төлке, сәлам, әлләсе, балалар һәм башка кушымталары тора. Был кушымталарды кесә телефонына беркетеп алып, еңел генә кулланырга ла була. Балаларда укытучылар телефонда эшләй ала. Уларда дәрестең төрле этабында, ял яки тыңлау минуттарында дидактик уендар, хаталарын төзәт, һорауларга җавап бир һәм башка эш алымдары рәвешендә куллану бик отышлы дип исәпләйм. Был осракта балалар өчен дәрес бик кызыклы үтә. Ә безнең өчен заманча технология кулланган бер тигән дәрес килеп сыгасак, шуларның интерактив башкорт теле, балалар, хәйләкәр төлке кушымталарын яйлап кына әкрен генә үзебезнең эшебездә куллана башланык. Башкортстандың гранттар фонды башкорт телен үстерү буенча райондың яки мәктәптең төрле иҗади төркемнәренә һәм проектларына конкурс үткәрә. Проектлар ентекләп тикшерелгәч, комиссия тарафыннан баһалана һәм Башкортстан башлыгы грантына лайык була.
Üçüncü nükte итеп мин башлангыч класстар өчен афарин уку-укыту комплекты дөнья күрәсәк, Алла буйырга. Ул модульле укытуга нигезләнгән. Башкорт теле менән мәдәният берлектә укытыласак, бына ошысы бигрәк тә шатлыклы хәбәр. Киләсәктә башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрен башка предметтар күп дәреслектә һайлап укыту мөмкинчелеге буласак. Балалар баксаларында әле генә әйтеп үтелде һәм югары уку йортларында башкорт теле өйрәнү дәресләре инәсәк. Бишенче нөктә итеп мин форумдан осталык дәресләренә үземә хатта шундай матур милли орнамент бирәкләрен, ыру тамгалары шаблоннарын төшереп алып кайттым. Уларда ла дәресләрдә, класстан тыш сараларда уен, мозаика, аппликацияларда кулланып була. Безнең төбәк өчен иң мөһиме хөкүмәтебезнең төньяк көнбайыш башкортлары диалекты хакында хәстәрлек күрүе. Дөресен генә әйткәндә, безгә игътибар итеп бетмәйне. Быел, мәсәлән, башкорт теле диктантылар төньяк көнбайыш диалекты өчен аерым булды һәм әлеге конференциябызда безнең өчен үтә. Буның өчен без Башкортстан башлыгы Ради Фәрит улы Хәбировка, Мәгариф министрлыгына һәм милли ресурс үзәгенә сикһез рәхмәтебезне белдерәбез. Төньяк көнбайыш төбәгебездә башкорт телен һаклауга, үстерүгә зур игътибар бирелүе безне нык куандыра. Укыту өчен безгә бик күп шартлар тудырылды. Уларны урынлы файдаланып укыту, дәресләрне кызыклы итеп үткәрү тик үзебездән тора. Хөрмәтле коллегалар, замандан артта калмайык димен мин. Уның менән бергә атлайык. Конференцияларда катнашкан ошо укытучылар армиясының һәр вакыт алда баруына мин ышанам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт ҙур итеп, йылы теләктәрегеҙ, беҙгә эшебеҙгә баһа шул тиклем юғары биргәнегеҙ өсөн беҙгә булған, һеҙ бағлаған ышанысығыҙҙы аҡларбыҙ тип ышанабыҙ. Коллегалар, беҙҙең тәүге программабыҙҙың өлөшө тамам. Артабан оҫтаханалар үҙ эшен башлай. Һеҙгә быға тиклем бирелде ссылкалар тип, уларға инеп, үҙегә ҡыҙыҡлы булған теманы һайлап, әүҙем генә ҡатнашып, үҙегеҙҙә, эшегеҙҙә генә киләсәктә ошо мастер-класстарҙы файдалы гына алып, иң яҡшы алымдарын алып, эшегеҙҙә ҡулланып, ниһайәт беҙ башҡорт телен шулай итеп бергә үҫтерәсәкбеҙ. Әгәр ҙә бына иң матур практикаларҙы алып, тәжрибәләрҙе уртаҡлашып, аралашып, мин инде уйлайым, бына был яңы форматта уҙған ҡайһы бер уҡыусылар хатта әйтте, был мини-форумда, ысынлап, сөнки бының йөкмәткеһе лә бик шундай бай ғына. Мин инде уйлайым, беҙ һеҙҙең менән тренингтарҙан һуң осрашып, фекер алышҡанда, мин инде һеҙгә тыуған һорауҙарығыҙға яуап бирермен. Коллегалар, эшебеҙҙе дауам итәбеҙ. Хәҙер оҫтаханалар үҙ эшен башлай. Ҙур рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн.